Татарстанда йылдан-йыл мәчетләр саны арта бару диния нәзәрәтенең җирле мөхтәсибәтләр белән излекле эш алып бару нәтиҗәсе. Шушы араларда гына да республикада 10-гә якын иман йорты сафка басты. Буа шәһәренең 8-нче мәхәллә мәчете ачылышында хәбәрчебез Мөршидә Җихан да катнашты. Мәхәллә халкының сөенечен уртаклашырга Татарстаннан гына түгел, күрше республикалардан да дин эшлеклеләре, хакимият вәкилләре, җитәкчеләр, иганәчләр килде. 2 ел элек кенә биредә менә шушындый кыр иде. Аннан дога кылып беренче субайлары кагылды. Бүген Яланкыр урынында 2 катлы агач мәчет калкып тора. Бик якын мәчеткә торабыз. Без дә инде җырырбыз дип шатланабыз. Җырырга да насыйп булсын һәрберебезгә дә. Исән сау яшәргә дә насыйп булсын, дөньяларыбыз таныш булсын. Нинди шатлык бүген, кояшлыда, мин халык барда шалтана, мәчетләрнең мараналарын кисмәсеннәр бүтән. Мәчетнең биредә төзелүе беренчедән яңа бистә халкының ихтыяҗын үтәү булса, икенчедән күрше Чуашстан төбәгенә илтүче федераль трассаның юл өсте. Инде баручыларга, кайтучыларга монда мәчеткә кирип намазлар укып тәһарәтләнеп, хәтта инде җуынып та монда бөтен мөмкинлекләр шартлар тудырылды, альхамдулилlah. Мәчет җәмәгать белән төзелсә, саваплырак була дип искәртә хәдис. Әлеге иман йортыда тулаем халык һәм иганәчеләр хисабына төзелгән. Уйымда бар иде, дәрескән әйткәндә, бер мәчет куярга. Һәм шушылай менә шушындый уй булгач, Алла Тәгалә ниятеңә кишесен дә табып бирә. Һәм менә шушындый үземнең ниятем Шамил хәзрәт менә шушы мәчетнең имамы, яңа мәчетнең имамы, безнең ниятләребез туры килде. Мәчетнең проектында үзе сызган 40 Садак авылында туып үскән төп иганәче Зөфәр Садыйков. Аның белән бергә изге ниятне чынга ашыручы Шамил хәзрәт тә 2 ел эшнең үзәгендә кайный. Зур вакыйга, зур шатлыклы вакыйга. Мәчетебез турайым эштә, халыкны кабул итәгәзел. Дин дәресләре Буа төбәгендә гомер-гомергә бик төпле укытыла. 30 еллык хәлфәлек итү өчен Фәһим хәзрәт Сөләймановка медаль тапшырылды. 30 ел элек укыткан балалар менә бүген имамнар булып киттеләр. Буа шәһәрендә, Казан шәһәрендә күрсәгез, Буадан булган имамнарны. Алар бар да безнең аша уздылар, альхамдулилlah. Мәчет ачу тантанасында Буа якташлык җәмгыяте исеменнән Наил Шәмиев чыгыш ясады. Рөхсәт итегез, бүген Буа җәмгыяте исеменнән бүләк тапшырырга пылесос Шамил хәзрәткә. Яңа мәчеткә бөек имам Әбу Хәнифә исеме бирелгән. Хәниф тугры юлда булганнар дигән сүз. Күңелебезнең түрендә нур булып тора безнең мәчетләребез. Шуңа күрә мәчетләребез тагын да артып торсын, халкыбыз йөреп торсын, балалар йөреп дөрес белем алсыннар. Субханаллах, альхамдулиллах, ва ла илляха илляллах. Ачылыш тантанасы тәмамланганнан соң кунаклар һәм җирле халык яңа мәчеттә җомга намазы укыды. Мөршидә Җихан, Владимир Юрков, Татарстан яңалыклары.